Николаевка районы Зор Чирикли авылында яшәүче Байбулатова Алия Әдхәм кызының 28 гыйнварда юбилейлы туган көне. Шул форсаттан кызы Галия, кияве Камил, оныклары, апалары, сеңлесе үз гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Безнең газиз кешебез 10 балалы гаиләдә 8-нчесе булып якты дөньяга аваз салган. Әти-әниебез аны уңган, тыңчан, олы тәрбияле бала итеп үстерде. Мәктәптә ул гел 5-легә генә укыды. 8-нче сыйныфны тәмамлап, Пенза өлкәсе Кузнец шәһәренең медицина училищесына укырга керде. Кулына дипломын алып, Николаевка район үзәк больницасына эшкә урнашты. Бүгенге көндә дә терапия бүлегендә кешеләрне дәвалый. Ул бик күп грамоталар, рәхмәт хатлары белән бүләкләнгән шәхес. Эшендә аны бик яраталар. Күп кешеләргә үрнәк булып яши. Баласы Галия да әнисе кебек медицина тармагын сайлый. Ул Самара шәһәрендә медицина институтын бетереп, Кузнец шәһәрендә стоматолог буларак эшләп килә. Алиянең тормышын 2 оныгы бизи, Сафина һәм Амирчик. Оныклары эшендә ул бик кирәкле, яраткан әбекәй. Алия туган кардәшләре белән бик дус тора. Төп йортта буларак, ул барысында ачык йөзе, тәмле ашлары белән каршы ала, оста иттереп кунак итә. Кадерлебез безнең, без сине чын күңелдән тәбрик итәбез. Юбилейлы туган көнең белән котлыйбыз. Ихлас күңелебездән сиңа гомер бәйрәмеңдә исәнлек, саулык, шомыр чәчәгедәй ак бәхетләр, иман байлыгы, шатлык, куанычлар, җан тынычлыгы, эшеңдә уңышлар, бәхетле тормыш, якыннарыңның игелеген күреп яшәвеңне телибез. Гыйнвар аеның җиткәнен түземсезләнеп көтәм. Чөнки ихлас күңелемнән әнине тәбрик итәм. Ана, нинди бөек исем. Ул бит мине тудырган, миңа яхшы булсын өчен бар шартларны булдырган. Мин тәмле ашасын өчен, матур киенсен өчен, минем әни бер кайчанда кызганмый үзенең көчен. Сабыр үзе, тик таләпчән, һәрбер сүзен тыңлыймын. Ни әйтергә теләгәнен мин күзеннән аңлыймын. Әни, мин сине кочаклап бәйрәмең белән котлыйм. Синең яхшылыкларыңны мин бер кайчан онытмыйм. Синең тавышыңны ишетми тора алмыйм мин бер көндә. Ятим булып яшәүләре язмасынла бер кемгә. Безнең белән гел бергәләп, мәңге балыкып яшәгез. Мин бит сиңа горурланып, әнием дип дәшәмен. Мин дөньяда бик бәхетле бала, чөнки янәшәмдә минем өчен җаватучы, сөенгәндә шатлыкларымны уртаклашучы, кочагына сыенганда кызым, йөрәк җимешем дип иркәләп эндәшүче газиз әнием бар. Һәр кемгә үз әнисе дөньядагы иң кадерле кеше булган кебек, миңа да үз әнием кадерледән дә иң кадерлесе. Әнием мине баласын бик ярата. Ярый әле син бар кадерлем янәшәмдә. Көннәрем син булганга аяз, төннәрем ай йылдызлы, якты. Салкыннарда күңел җылыңны биреп җылытасың. Минем өчен ял димисең, һәр вакыт хезмәт итәсең. Балачак, шукчак диләр. Минем дә төрле чакларым булгандыр, әнием. Зинһар өчен мине кичерә күр. Син мине кешеләргә карата шәфкатьле, ягымлы булырга, һәр кемгә ярдәм кулын сузарга әзер торырлык иттереп үстерергә тырыштың. Рәхмәт әнием барысы өчен дә, зур рәхмәт. Биргән киңәшләрең тормыш иткәндә юлдаш булсалар иде. Озын гомерле булып, минем уңышларыма сөенеп, озак яшәсәң иде, әнием. Шушы матур теләкләрне Алия Әдхәмовна күркәм җыр дәвам итә. Бергәләп тыңлыйк әле. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, вакытлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз, үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың, үз
яш менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Урта гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Бүгенгедәй гел елмайсын, нурлы йөзләрең бәхетләр сирпеп карасын. Һәр чак күзләрең туган көннәр кабатлансын.